Көңелләр шатлыкка тулып, бүген Ульяновск өлкәсе Теренга районы Подкуровка авылына ашкына. Чөнки бүген үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен газиз балам, сөекле сеңлебез Валиева Фәхимә Ахат кызы каршылый. Дип язганнар беренче котлау сәламнәрен әниегез Нурания ханым Зайнетдинова. Шулай ук апаларыгыз Фәүзия, Роза гаиләләре белән. Ана булу иң зур бәхет икән. Иң кадерле кешең балалар, елмаюлы карашларын күреп, кими кебек жанда яралар. Мин бәхетле ана булу белән, бала назын тоям, яратам, бар яшәвем балаларым өчен, алар диеп кенә җан атам. Шундый шигъри юллар белән башлаганнар котлау хатын сезнең хөрмәткә Фәхимә апа әниегез. 1962 елның 9 ноябрендә табигатьнең иң гүзәл почмагында урнашкан Иске Кулатка районы Югары Терешка авылында гаиләбездә икенче бала булып татлы кызыбыз аваз салды. Кичкенәдән ук тырыш, тыйнак, ягымлы булып үскән балабыз авыл мәктәбен тәмамлап Ульяновск шәһәрендә пешекче кондитер һөнәрен үзләштерде. 1982 елны кадерле киявем Валиев Рөстәмне очратып, матур гаиләләрен кырдылар. Татулыкта һәм мәхәббәттә алар 40 ел бергә матур гомер сөрәләр. Бүгенге көндә бер уллары һәм 2 оныкларына сөенешеп гомер кичерәләр. Килен буларак та балам бик мәрхәмәтле. Балабызның тормышына сокланып карыйбыз. Аның шул кадәр сабыр булуына да таң калабыз. Я бер Аллам, шушы татлы алмама, сөекле сеңлемә бары сабырлык һәм саулык сорыйбыз. Чөнки калганы Аллага шөкер барысы да бараның. Балаларының яратуын сизеп, тормыш иптәше белән бергә шушы тормыш юлы буйлап алда да атласыннар. Рәхмәт балам, шәфкать тулы йөрәгең белән безгә дә караганың өчен. Без синнән мең риза кызыбыз. Хәер фатихабыз юлларыңда сине саклап йөртсен, бар эшеңдә дә җиңеллек китерсен. Бәхетлеме диеп сорасагыз, җавап бирәм. Әйе, бәхетле. Әнием дип торган балаларым бар. Үзем таптым иң зур бәхетне. Иң зур бәхет бит ул әни булу, сөеп, назлап карау балаңа, сабыеңның көләч йөзен күрү, иң зур шатлык бит ул анага. Әни булу бәхетеннән Ходай айырмасын иде бер кемне. Һәр хатын-кыз тоеп ул бәхетне, булсын иде һәр чак сөйкемле. Кызлы әни бәхетле дип әйтмиләр юкка гына. Әниләрнең хәлен аңлый бары тик кызлар гына. Җанга рәхәт кызлы булу, һәр бер хатын кыз өчен. Бәхетле булса кызлары зур шатлык ана өчен. Котлы булсын балам бәйрәмең, кабул итсин теләк бәйләмен. Бәхет кәсәң тулып агылсын, булган кайгыларың югалсын. Без барыбыз сине яратабыз, сыкланабыз гомер юлыңа. Авыр чакта әни дұгасын юлдаш итеп ал кулыңа. Хөрмәтле Фәхимә Ахатовна, туган көнегез котлы булсын, бәхетле булып алда да гомер кичерегез. Jonday күргән җан дусларым, мин сезнең белән бүлән, гомер бүлгән парым белән, сездә якыннарым белән, җырлар җырлар белән. 60-лардан нарыда, бәхетле минутлары да, тормышларның зары да, бергә булсын бары да. 60-лардан нарыда, яшәргә булсын гөрләшеп, яшәргә булсын җырлашып, әллә күпме тагы да.
60'larıma giren gözleri yoz değil bilen gözlerini yoz itesi var 50-100'ge jittesi var dip yaşiksiz bilen 60'lardan narada bəxtli minutlarda turmuşlarının zorida birge bulsun barida 60'lardan narada yaşarga bulsun gürleşe yaşarga bulsun jırlaşıp elle kokmet dağıda 60'lardan narada 60'lardan narada turmuşlarının zorida birge bulsun barida 60'lardan narida yaşarga bulsun gürleşip yaşarga bulsun jırlaşıp elle kokmet dağıda 60'lardan narida yaşarga bulsun gürleşip yaşarga bulsun jırlaşıp elle kokmet dağıda 60'lardan Hürmetli Fahime hanım, siz әле һаманда ekranlar алдында матур килеш утырып, безнең тапшыруны карыйсыздыр дип өметләнәбез. Чөнки алдагы 2 хат та сезнең хөрмәткә яңгырар. Бу юлы Кирешкин авылыннан туганнарыгыз Абдуллина Адилә ханым һәм Мәскәү шәһәреннән Фәридә Сейфетдиновлар, Юсуповлар гаиләләре белән үз теләкләрен юлларга ашыгалар. Елда кабатланып килсә дә бу бәйрәмне барыбер адам баласы көтеп ала. Уйламый шул ахрысы, һәр яңа бәйрәм әкренләп олыгайтканын. Ләкин сиңа ничә яшьләр генә булса да, син якыныбыз. Һаман шундый ук матур, актив, тынычлык белмәс, эш сөйшән, яшь булып каласың. Рөхсәт ит сине матур туган көнең белән котлап, алга табада алышынмавыңны теләргә. Шундый ук ачык шат булып кал. Туганлыкны, кардәшлекнең белеп яшәвең өчен зур рәхмәт сиңа. Моның әҗер саваплары 2 дөнья бәхетенә дә ирештерер үзеңне сеңлебез. Кардәшебезнең бәйрәме асыл туган көн җитте. Туган авылыннан аңа ялкынлы сәлам китте. Онытмадык бәйрәмеңне, менә котларга булдык. Теләкләрне сайлаганда зур бер бәхәскә тулдык. Барысы да бар шикелле, күзләр генә тимәсен. Бәхеткәеңне күпсенеп, кайгы җиле исмәсен. Бел, дөньяның бер көнлеген, гомерләр бик тиз үтә. Шуңа күңел кардәшләрнең күрешкәннәрен көтә. Килеп җит туганнар янына, рәхәтләнеп утырыйк, күңелдәге эш серләрен бушатышып тутырыйк. Шын күңелдән телибез без, бәхетле бул көн сайын, күрешергә, очрашырга ешрак тапсыңлым җаен. Кадерле Фахиме Ахатовна, якыннарыгыз йыллаган бар теләкләргә дә без рәхәтләнеп кушылабыз һәм тапшыруыбызда махсус сезгә дип җыр яңгыратабыз. Туган көнең тотлы булсын, ничә яшең тулса да, күңелләрең сагыш белән мөлдерәмә тулса да, әй гомернең узулары бер мизгел кебек кенә, шул мизгелгә сыйдырабыз гомерне ничек кенә, әй гомернең Üstəlgən sayın bulmay qalıb yaşılıqda Tabıb xayləsin şayın Əy gümürünün uzuları Bir mizgili kibikine Şul
şağında canında nazlarına iyileşegin alıp bilsin bəxtli yazlarına ey gümürnün uzuları bir mizgil kibikine şul mizgilge sığdırabız gümürnün işikine ey gümürnün uzuları bir mizgil kibikine şul mizgilge sığdırabız gümürnün işikine şul mizgilge sığdırabız gümürnün işikine gümürnün işikine Ульяновск, Мәскәү шәһәреннән килгән котлау хатында укып китәбез. Фәхимә Ахат кызы Валиеваны 60 яшьлек юбилейлы гомер бәйрәме белән племянницалары Розалия, Дания тормыш иптәше Денис, Ләйсән тормыш иптәше Сережа да бүген ихлас йөрәктән котларга ашыгалар. Ходай биргән гомерне заяга уздырмаска кирәк диләр. Ә үкенмәслек итеп яшәү ничек була соң ул? Бу сорауга без үзебезнең апабыз Фәхимә Ахатовна яшәргә кирәк дияр идек. Көз фасылында туса да апабыз яз кояшы сыман бу дөньяга бик йомшак күңелле булып килгән. Әйтергә кирәк, аның шикелле сабыр, тыйнак, акыллы, үз сүзендә торучан, мәрхәмәтле һәм ярдәмгә ашыгучан кешеләр бик сирәктер. Без аны һәр кешегә дә бары үрнәккә генә куяр идек. Кадерле кешебез, син тормышка ямь истәп, без якыннарыңны куандырып яшисең. Һәр вакыт туганнарны җыеп, һәр беребезгә ачык йөз күрсәтеп гомер кичерәсең. Кешелекле, мәрхәмәтле, ярдәмшерсин. Матур сыйфатларың өчен без якыннарың гына түгел, күпләр хөрмәт итә үзеңне. Улың Маратың әни дип, оныкларың әбекәй дип өзелеп тора. Туган көнең уңаеннан сиңа бәхетле озын гомер, жан тынычлыгы, тән сихәте, саулык сәламәтлек, гаилә шатлыгы, күңел тынычлыгы телибез. Туачак таңнарың һәр вакыт нурлы, күк йөзең аяз булсын. Һәр чак шулай ягымлы, ихтыяр көчле, сау сәламәт бул. Киләчәктә дә бер-беребезнең шатлыкларына куанып яшәргә, һәр чак бергә булып, озын, тыныч гомер кичерергә язсын иде. Без сине апабыз бик тә яратабыз. Бергә-бергә озак яшигәле, куанышып торыйк дөньяда. Безгә кылган барлык яхшылыгың йөзе белән кайтсын сиңа да. Шатлык белән яшә, хәсрәт күрмә, тыныч булсын һәр чак күңелең. Бәрәкәтле, матур тормыш сиңа, кояшларга тиңе гомернең. Пар канатлы, бәхет нуры юлдаш булсын, мәхәббәтең мәңге сүнмәсен. Кояш кебек балкып яшә, күңел гөлең мәңге шиңмәсен. Безгә кылган барлык изгелегең меңе белән кайтсын үзеңә. Тормышыбыз маягы син безнең, рәхмәт сиңа барысы өчен дә. Хөрмәтле Фәхимә Ахатовна, юбилей тантанагыз мөбарәк булсын. Якыннарыгыз юллаган музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Яшәп булмый ялыгыз гына, кирәк безгә якынна. Күңелләрнең түреләреннән үтмәсенләр салкыннар. Туганын туган өчен кирәк, без бер-бөтен булыйк димәк. Күңелләрнең түреләреннән чыга бит ул шул теләк. Dünyanın günleri tirilir, var şadlığı kaygısı. Dilmesin bəgiri bizini, yuğaltılar
сөйгүчле иңне-иңгә куйганда матур уйлары белән